Районда коронавирус белән авыручылар саны кимү сәбәпле йогышлы авырулар бүлегендә махсус ачылган ковид госпиталь ябылды. Ул үзәк дәваханәдә 2 ел эшләде. Шул ук вакытта районда ковидның җиңел формасы белән авыручылар ачыкланып тора. Бүгенге көндә 73 кешегә коронавирус диагнозы куелган. Шуның 21 балалар. 300-дән артык зәйле ОРВИ белән авырый. Алар табиблар күзәтүе астында өйдә дәвалану уза. В стационаре у нас 4 человека средней степени тяжести. Я думаю, что уже ближе к удовлетворительному мы готовимся выписывать этих пациентов. И согласно приказу Министерства здравоохранения мы закрываем временный инфекционный госпиталь. И он будет работать после того, как проведем все работы по дезинфекции, будет работать в штатном режиме. Дәвахана акрынлап гадәти эш режимында хезмәт күрсәтә башлады. Төп игътибар медицина тикшерүләре белән диспансеризация узуга юнәлтелә. Шулай да авыруга каршы туручанлыкның бердән-бер үтемле чарасы ревакцинация ясату таләп ителә. Хәзерге вакытта районда өлкән кешеләр арасында вакцинация ясату мәсьәләсе мөһим булып тора. В этот спокойный, так назовем, период как раз нужно проводить ревакцинацию и вакцинацию тех, кто не вакцинирован. К сожалению, у нас есть небольшой процент этих людей. Особенно это касается населения, которые старше 60 лет и у которых есть различные хронические заболевания. Йогышлы авырулардан саклану өчен вакытында прививка ясату, профилактик чараларны үтәү кирәк ди табиблар. Адилә Борханова, Ангелина Санникова, Зей хәбәрләре.